Хөрмәтле мөселман кардәшләр! Бүген мин сезгә Әбу Гаделнең Аллаһ сезгә оҗмахны тели дигән китабыннан тагы бер бүлек укып ишеттерергә булдым. Аллаһ сезгә оҗмахны тели дип атала. Гүзәл Яппарова укый. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Һәм Аллаһ тыныч, имин яшәү урынына, оҗмахка чакыра һәм үзе теләгәннәрне туры юлга, тулысынча аңа буйсыну юлына күндерә. Юныс сүрәсе 25. Аллаһы Тәгалә кешеләргә оҗмахны теләп кенә калмый. Аннан да күбрәк, ул аларны оҗмахка чакыра. Уйлап кына карагыз, Аллаһ кешегә оҗмахлы булуны тели. Ул кешелек дөньясының ата-анасын, Адәм белән Хаваны оҗмахта барлыкка китергән. Ул оҗмахка алып баручы юлны күрсәтеп биргән. Ул оҗмахка керү юлын җиңеләйткән. Нәтиҗәдә кеше оҗмахка эләкмәсә, ул тормышын юкка яшәгән булып чыга. Аллаһ бар нәрсәне дә бөек хикмәт белән эшли. Моңа шулай ук кешенең бу дөньяда яшәр өчен генә түгел, ә оҗмахтагы мәңгелек бәхеткә ирешер өчен халык кылынган булуы да дәлил булып тора. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә: Ә Аллаһ үзенең колларын оҗмахка һәм аның теләге белән гөнаһлары кичерелүгә чакыра. Бакара сүрәсе 221. Ул шулай ук әйтә, Һәм Раббыбызның кичерүенә омтылыгыз, һәм киңлеге күкләр белән җирнең киңлегенә тигез булган Аллаһның газабыннан сакланучылар өчен әзерләнгән оҗмахка омтылыгыз, ашыгыгыз. Әли Гимран сүрәсе 133. Хөрмәтле мөселман кардәшләр, Әбу Гадел китабыннан бүген мин сезгә тагы бер бүлекне укып ишеттердем. Иманда булыйк, догада булыйк, мөселман кардәшләр. Иң изге теләкләр белән Гүзәл Яппарова.